Игълан ителгән иде акция мәчеттә манарага төзергә дип акча җыябыз дип. Әлхәмдүлилләһ, бер ай эчендә 2 миллионнан артык акча җыелды. Һәм менә без шул манараны инде 2 ай тирәсе, әзрәк 2 айдан артып китте. Ул безнең ноябрь башында башлаган идек без аны. Һәм менә январь башларында тәмамладык. Шушы әкрен-әкрен аны күтәрү һәм инде әлбәттә манараның әле ишеген куясы, аның тышлау тышлыйсы бар аны плитка белән. Әлбәттә әле безнең бар мәш бинасы, аның диварлары, стеналары, аның түшәме әзер бүгенге көндә, ләкин эчке эшләр, анда плитка җәю, анда идәннәр ясау, анда электрика җибәрү һәм башка эчке эшләр әле бик күп. Шуңа күрә инде без барчабыздан да, барыбыз да дога кылабыз, Аллаһ Тәгалә ярдәм итсен дип, һәм инде кешеләрдән дә кем нинди ярдәм кыла ала, Аллаһ Тәгалә якын көннәрдә мәчетебезгә кереп намаз укырга насыйп әйләсен.